Сәлем, малайлар һәм кызлар. Мин әниемнән куян сорадым. Ул куяннар турында күбрәк өйрәнсәң, бүләк итәрмен диде. Шуңа мин бүген монда куяннар белән бергә танышабыз. Кыргый табигатьтә куяннар җир астында яши. Нәкъ менә шулай алар ерткычлардан сакланалар. Куяннар катлаулы туннельләр казый һәм аларны башка куяннарның туннельләре белән берләштерәләр. Менә шулай зур куян ие килеп чыга. Куркак дусларын тавышлы ишетү өчен колакларын 180 градуска борырга мөмкиннәр. Ого, менә ничек рәхәт! Бер яңалык та аларны шитләтеп узмый. Куяннарның үз утравы бар, ышанасызмы? Ул Япон диңгезендә урнашкан Акуносима утравы. Анда куяннар бик күпләп яши һәм кешедән бер дә курыкмый. Аларны рәхәтләнеп сыйпарга, кунак итәргә дә мөмкин. Менә ничек кызык! Әлеге җәнлекләр тавышлар чыгара ала, хәтта арылдый да. Бәхетле булганда алар аерым матур тавыш бирәләр. Куяннар шулай ук сызгыра, чыный, кыткылдый һәм ысылдый ала. Менә нинди яңалык! Куяннар белән күз кысышып уйнасагыз, сез бер качан да җиңә алмаячаксыз. Чөнки алар сәгатенә 10 тапкыр гына күзләрен йома алалар. Чагыштыру өчен кешеләр 1 минутка 10 тапкыр күзләрен йомарга өлгерә. Куяннарның тешләре үсүдән бер дә туктамый. Тешләре тагын да үткен булсын өчен алар каты ризыклар ашыйлар. Миңа калса, булар теш табибына йөреп газапланмый. Булды. Хәзер мин куяннар турында барын да беләм. Сез дә күп нәрсәне өйрәнгәнсез дип уйлыйм. Бүгенгә мин сау булашам. Тиздән күрешербез.